Сәлам малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангард программасы зур корабль ролендә татар шоу-бизнесы дип аталган диңгез буйлап моҗаралы сәяхәтен дәвам итә. Кораб капитаны DJ Айваз, ягъни мин булырмын сезгә һәм сөйләнәчәк артистларыбызга экипаждагы моряклар һәм пассажирлар миссиясын тапшырам. Узун гудок бирәбез дә рейсыбызны башлыйбыз. Бүгенге вояжда егетләр өчен шок. Эльмира Нагыймова якын арада кияүгә чыгарга җыена. Айгөл Бариева парашюттан сикергән. Татар радиосы чираттагы 11 еллык туган көнен билгеләп үтте. Шулай ук Татар радиосы һәм безнең TMTV каналы 30 август көнне ике бәйрәмне бер итеп зур концерт шоу ясап, шәһәр халкының күңелен күрде. Татар җыры 2012 халыкара җыр фестиваленә әзерлек башланды. Җырчылар ВКонтакте социаль челтәрендә эксперименталь рубрика, җырчыларның яңа альбомнары, ә кунакта Ранил Нуриев. Нагыймованың иҗатына үзенә гашыйк булучы егетләр кайгыгызны уртаклашам. Эльмира кияүгә чыга. Шушы көннәрдә Руслан Кирамуддинов исемле яшь җырчы безнең шибәр Эльмирабызның әти-әнисеннән кулын сорарга кайтып төшкән. Эльмира ризалашкан әлбәттә. Егет тәкъдимне күптән ясаса да, яшьләр туй белән ашыкмыйлар. Ике як әти-әни никах көнен 8 сентябрьгә билгеләгәннәр. Егетләр, сезнең түгел бер атна вакытыгыз калып бара. Бәлки Америка киноларындагыча Эльмираны никах кадәр урларсыз да мәңгегә үзегезнеке итәрсез. Монысын мин булай, сезнең хәлегезгә генә кереп әйтәм. Ә яшьләргә алдагы гаилә тормышында бар тик бәхет һәм саф мәхәббәт телим. Айгөл Бариева парашюттан сикергән. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Күптән түгел Айгөл Бариева Төркиядән ялдан кайтып төште. Һәм ул анда беренче тапкыр парашюттан сикергән. Үзе генә түгел, бөтен гаиләсе белән. Тик нинди хисләр кичерүен сорый башлагач, бүтән бер кайчанда сикермәячәкмен дип белдерде. Җырчы экстрим минем өчен түгел икән. Күктән җиргә төшкән арада аска бөтенләй карамадым. Күңелемнән белгән бөтен дугаларымны укыдым дип сөйләде. Шулай ул кемнәрдер сәхнәгә чыгыр алдыннан курку кичерсә, кемнәрдер биеклектән сикерергә куркып торалар. Сүз уңаеннан биеклектән курку акрофобия дип атала. Күзләрен сөйкемле күзләре үзеңә карата сүзләрен ягымлы сүзләрен хисләренә тарата әйтәле яратам диеле калыйбыз мәхәббәт илендә назга күңелле әйтәле яратам диеле калыйбыз мәхәббәт илендә назга күңелле. Түгәрәк булмаса да 11 еллык туган көнен Happy Birthday-ын Татар радиосы зурлап үткәрде. Көн дәвамында радиода кызыклы уеннар, конкурслар үткәрелеп, актив катнашучыларга эксклюзив бүләкләр таратылды. Җәһәтмобиль акциясе гына ни тора. Радио диджей үз автомобилендә Казанның алдан билгеләнгән бер ноктасына килеп, телефон аша радио тыңлаучыларга якынча координаталарын җиткерә. Рульдә булган тыңлаучылар диджейның кайда икәнлеген чамалап, беренчеләрдән булып, аның янына килеп җитәргә тиешләр. Җиңүчеләрне әлбәттә инде бүләкләр көтә. Үзем дә бик теләп алдан килгән шоферларга менә дигән бүләкләр тараттым. Моның белән туган көн шаукымы туктамады әлбәттә. Татар радиосын яратып тыңлаучылар һәм TMTV каналын яратып караучылар 30 август көнне Галиаскар Камал театры каршында грандиоз шоу шаһитләре булды. Меңләгән тамашачы Татар радиосының 11, TMTV каналының 1 яшьлек туган көнен
бәйрәм итәргә җыелганнар иде. Туган көнгә килүчеләр исемлегендә йолдызлы кунаклар да шактый иде. Алина Баширова, Ришат Фазлыахматов, Эльмира Нагыймова, Мурат Гайсин, Ленар Сайфиев, Алина Сафиуллина, Илдар Ахматов, Алина Шерифҗанова, Мөнир Рахмаев, Ләйсән Гимаева, Илназ Бах, Иркә, Рояз, Ландыш, Әлфинә Схамова һәм татар эстрадасының башка якты йолдызлары. Концертны Татар радиосының креатив диджейлары алып барды. 7 тапкыр сөйләгәнче, 1 тапкыр күрү яхшырак. Бәйрәмгә килә алмаганнар хөрмәтенә кечкенә генә фотоотчет. Kilgen yazlı günler Ekiyette sürlüydüler Minukları bilen iske düşer İstep kallattırgan mizgiller Güzeliydi suyu bakşaları Şeşek aktı hoş isli güller Mehabetinin barmaz sokmakları Anlatılmazlar sihri mizgiller Бәйрәм үтте, бүләкләр бетте дип борчылырга ашыкмагыз. Алда яңа сезон. 1 сентябрьдән Татар радиосы тыңлаучыларын яңа сезонга дәшә. Сезне яңа уеннар, яңа программалар, яңа бүләкләр, хәтта яңа алып баручылар көтә. Безнең дулкыннардан аерылмагыз. Казаннар безне 105 FM яшьлыгында, Яршаллылар 87.5 FM, Әлмәтләр 97.7 FM, Төмәннәр 107.7 FM яшьлыгында тыңлыйлар. Интернет белән дус булучылар һәм чит төбәкләрдә яшәүчеләр радионы tatarradio.ru сайтына кирип тыңлый алалар. Татар шоу-бизнес өлкәсендә иң грандиоз җыр фестивален һәркем белә. Татар җыры 2012 чарасына әзерлекләр башланып китте инде. Хәтерләсәгез, узган елда фестивальне елның 4 фасылы белән бәйләделәр. Кунакка милләттәшебез Алсу чакырылган иде. 22 декабрьдә Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә узачак бу елгы татар җырына әзерләнгән сюрпризлар организаторлар тарафыннан әлегә интрига һәм сер булып саклана. Шуңа да сезгә бу чара турындагы яңалыкларны игътибар белән күзәтеп барырга, көнендә фестивальгә килергә киңәш итәм. Yüreklerden yüreklerge, Ümitlerden ümitlerge şeref yatağız çeşekler, yaşam Her күңелгә барып җитеп Tatar halkın birdem itip, Şıklı gayda bizning tatar jırı. Артистларның ВКонтакте аккаунтларында тормышларыннан кызыклы яңалыклардан тыш шәхси информацияны һәм кызыксынуларын белергә була. Шуңа да бүген җырчыларның яратып карый торган фильмнарын, музыкасын, цитаталарын, уеннарын билгеләргә тырышырбыз. Беренче булып кияүгә чыгарга әзерләнүче Эльмира Нагыймованың аккаунтын тикшерик. Эльмирага күпчелек кызларга хас булганча мелодрамалар, мәхәббәт кинолары ошый икән. Титаник һәм башкалар дип язылгач, шулай дип аңладым. Әллә инде кияүгә чыгу теләге бик зур, әллә программа шуның кадәр кызыкмы? Давай поженимся программасы җырчы кызның яраткан тапшырулар исемлегендә. Ә менә азартлы уеннарга Эльмира тиз тартыла. Карт уйнарга яратуын шулай дип билгеләдем. Илназ Сафиуллинның кызыксынулары кызларныкына караганда тирәнрәк. Яраткан китап авторлары арасында Булгаков, Гончаров, Патрик Зюскин, Кулгали булулары шуны аңлата. Моның кадәр укымышлы Илназның үзе турында аз һәм мәгънәсез язуы гына мине бераз борчыды. Үзе турында уялмыйча пирожки с картошкой дип язган. Реальгә туры килсен өчен пирожок с гитарой дип язып куйса, ни булган? Ишат Валиевның цитаталарын логопедлар клиентларына тиз әйткеч буларак
тәкъдим итә ала. Менә хәзер бер нәрсәгә дә бүленмичә бергә әйтеп карыйк әле. Иптәш булмаган иптәшләр белән иптәш булыйк иптәшләр. Шәп бит, гениально. Татар группалары арасында идол булырга өлгергән эссе төркеме башкаручысы Нияз Валиевның татар музыкасын бер дә тыңламавы мине гаҗәпләндерде. Кумирлар арасында Metallica, Michael Jackson, Scorpions, Red Hot Chili Peppers кебек чит ил җырчылары бар. Татарныкылары юк. Бәлки Нияз җырларын язганда шул группаларны тыңлап, илһамланып язадыр. Ә менә коллегам татар радиосы алып баручысы Булат Бәйрәмов бик тыйнак. Моның турында ул контактта да яза. Акыллы, талантлы, укымышлы, оригиналь һәм бу сыйфатларын халыкка ачкач тыйнак та булып кала әле ул. Мондый тыйнак кешегә исән чагында алтын статуя куярга кирәк иптәшләр. Бу атнада кулыма Барс Медиа продюсерлык үзәге чыгарган берничә альбом килеп эләкте. Шуларның беренчесе иң яхшы дуэтлар дип атала. Әлеге компакт диск эченә сезгә бик тә таныш һәм популяр дуэт җырчылар кергән. Раяз Васыйхов һәм Иркә, Диләрә Илелдинова һәм Илмира Нагыймова, Ришат Фазлиәхмәтов һәм Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка дуэтлар урын алган әлеге компакт дискта кызыксынсагыз сәүдә нукталарыннан әлбәттә сорый аласыз. Чираттагы диск биергә һәм гомумән тынсывай ритмдагы җырлар тыңларга яратучылар өчен дип аңладым. Әйдәгез, биебезме дип исемләнгән әлеге компакт диск һәм шулай аңлавыгызча әлеге компакт дискка безнең тиз темптагы җырлар һәм шушы җырларны җырлаучы җырчылар кергән. Чираттагы компакт диск бу минем яшьлегем дип атала. Әлеге дискта яшь җырчылар гына булмаса да күпчелек җырлары әлбәттә яшьлек турында һәм яшьлек хисләрен яратучы мотивлар белән сугарылган. Әлеге компакт дискларның барысында сәүдә нукталарыннан, киосклардан сорый аласыз. Бүгенге көннән ТМА программасында яңа эксперименталь рубрика тәкъдим итәбез. Төрки телле халыкларны без ничектер якын күрәбез. Нигә әле алар төшергән клиплар белән танышмаска? Европа, Америка төшергән клипларны без башка каналлардан карый алабыз. Тугандаш җырчыларыбыз иҗаты белән программага бер төрле эксклюзивлык өстәлер кебек тоела. Бу рубрика буенча үзегезнең фикерләрегезне контакттагы группага калдыра аласыз. Шулай итеп, беренче клип белән танышыйк. Ko'ptur bu kuyda bo'ladi peshonada borib boraman qo'yaman nuqta eronimni jim yoymayman ovozimni ayamayman onangdan bekitmayman sevishimni yo sen shu kunning mazmuni choyimning shakkari totgan taomimning shirin ta'mi bilganingdami bu dunyoning bori sen bilan birga go'zal Беренче клибы чыккач, тамашачылар кабриолетта йөргән егетнең үз машинасы микән, чыннан да спорт белән шөгыльләнә микән? Клиптагы кыз аның сөйгән яры микән дип бер-берсе белән озак дискуссиялар оештыра башладылар. Бу һәм башка сорауларга бүген ачыклык кертирбез. Студияда Ранил Нуриев. Сөясеңме дип сорыйсың, ни диңсең я Алла? Юк дигәнгә үпкәләрсең,
Әйе дисәм дә ялган Киләчәктә ташламам ди Вәгъдәләр бирә алмыйм Мин бүген сине яратам Иртәгесен әйтә алмыйм Киләчәктә ташламам ди Вәгъдәләр бирә алмыйм Мин бүген сине яратам Иртәгесен әйтә алмыйм Шулай дип Тума программасында Ранил Нуриевны күрергә насыйп булды. Беренчедән, привет, Ранил. Сәлам Айваз. Хәлләр ничек? Әйбәт, рәхмәт. Бик шатбыз, хәлең шәп булса, демәк без диалог башында ук Ранил Нуриевның кем икәнлеген ачыклыйк әле. Бик тиз темплар белән килеп керде. Ранил Нуриев исемле җырчы татар эстрадасына моңа кадәр аны белмиләр иде, күрмиләр иде. Һәм менә ничек тиз барып килеп керде, шулай ук тиз танылып та китте Ранил. Һәм күп кенә караучыларда, тыңлаучыларда шундый сорау кузгалды. Каян килеп чыкты ул Ранил? Ничек килеп керде ул эстрадага? Һәм кем соң ул Ранил Нуриев? Менә шушы сорауларга җавап биреп кара әле. Ранил Нуриев мин. Анысын беләбез. Син менә хәгенә әйттеңме, теге бер кеше белмә дип. Менә моңарчы МВДда бик шәп беләләр. Хәзер дә беләләр. Буласымы бу аерым ниндидер бер шикләнгән группа кешеләр өчен. Группа бер ил инде ул МВД. Менә шунда мин гел концертларны алып барып, концертларда җырлап, дөресен әйткәндә мин кичкенә вакыттан 3 яшьтән биле җырлыйм. Мәктәптә шулай җырлап укыдым мин институтта да шулай ук дәвам иттем. Шулай МВДга эшкә килгәч тә мине әлбәттә сәхнәгә төшермәделәр инде. Һәм менә көннәрдән бер көнне мин эстрадага юл тоттым. Менә эстрадага юл тоттым, ул процесс ничек булды синдә? Үзең менә МВДда гына утырып булмый, монда погоннар киеп кенә утырып зур исем эшләп булмый. Кирәк миңа зуррак эстрадага, зуррак сәхнәгә чыгарга дидеңме? Әллә кемдер килеп, Ранил, кара әле. Синең талантың бар, тавышың бар, кыяфәтең бар. Әйдә безгә дип кемдер чакырып алдымы? Юк, Айваз, салай теге исем язды дип түгел. Җырлый балачактан җырлаганга күрә, менә никтер дәвам итәсе килде шуны, профессиональ дәрәҗәне арттырырга бераз. Шуның өчен генә. Шулай да үзеңнең теләгең идеме? Кемдер чакырып алдым? Минем теләк. Кемнеңдер булышлыгы булдымы? Кемнеңдер ярдәме? Барыбер менә эстрадага килеп, мин Ранил Нуриев мине карагыз дип килеп кермәгәнсеңдер, бәлки танышларың булгандыр шул Шулай өлкәдә. дип килеп кердем. Шулай дип килеп кердем. Юк, мин дә килдем менә. Мин алыгыз әле дип. Мин нәрсәгә әйтәм моны? Чөнки әле син бит алып баручы буларак Ләйлә Дәүләтова белән дә алып бара идең. Алып бара дидем түгел, Ләйлә Дәүләтова белән җырлый идем. Җырлый идең. Әйе, без Ләйлә белән мин беренче курста укыганда, мин аның белән беренче концертына чыктым. Шуннан соң никтер мине менә бу этап тукталып торды. Һәм 3нче ел без Ләйлә белән пирамид сәхнәсендә концерт куйдык. Менә шуннан соң никтер минем менә күңелдә шундый хис барлыкка килде. Никтер мин ничәп чыгып карарга икән зур сәхнәгә дип. Шундый сүз килде. Шушы зур сәхнәгә чыгу синең өметләреңне акладымы? Яисә гомумән син шушы зур эстрадага сәхнәгә чыгып баскач, кара монда гомумән мин уйлаганча түгел икән дип фикер йөртә башладыңмы? Айваз, хәзер бу сорауга төгәл генә җавап бирер өчен, менә 100% җавап бирер өчен, мин сәхнәдә берничә еллар тиеш дип уйлыйм. Чөнки мин хәзер үземнең бөтен өметләремне аклар өчен мин әле барысында эшләмәдем. Юк, шулай да эш бара. Шулай да нинди тәэсир, беренче тәэсир кузгатты синдә менә шушы. Тәэсир мин эстрада турында гомумән алдан ук белә идем. Шуңа күрә мин белеп кердем нәрсә икән, кая нәрсә, кем ничек аралаша, кем ничек җырлый, ничек нинди костюмнар, ничек вообще сәхнә, ничек була ул концерт. Менә шуның өчен мин барысын белә идем. Минем өчен яңалыклар булмады бу очракта. Яңалык дигәннән син җырчы да, син әле музыкаль каймак хитлар парадын алып барасың да, тагын нинди яшерен талантлар, яшерен хоббилар ята икән Ранил Нуриевта. Яшерен талантлар. Бәлки син атаклы, белмим, спортсмен. Атаклы түгел инде, атаклы түгел. Спортзалга йөрибез әкрдә бие. Теге Бәлки син матур итеп шигәсең. Юк, шигү. Менә кичкән вакытта рәсем ясыйм, бик шәп. Димәк син рәссам дип тата була. Юк, инде рәссам дип әйтеп булмый. Ну, андый дигәннәр бар, задаткалар. Талантлар дип әйтәм. Талантлар бар. Шигырь яза идем. Мин шигырьне хәзер дә язам, әгәр бер үзем калсам. Менә мин бер үзем калам икән, мин гомумән бер үзем калдырга ярамый. Чөнки мин куркам ялгызлыктан. Менә калам икән, всё, мин тотыначакны шигырь язарга тегесе монсы. Һәм әзмәс көйләр язган. Ялгызлыкка фобия дип атала торган авыл бу. Ки язу дигәннән синең репертуарыңда үзең язган, ялгышмасам, җыр бар. Үзең киен дә сүзен язган. Юк, Әти әниме? Нисә дип атала әле ул җыр? Ялгышу дигән. Ялгышу дигән җыр.
ул җырны Бу җырга көйне мин яздым 10нчы класста укганда. ялгыз гына калып. Үзең генә Ялгызына калып түгел, менә мәктәптән кайттым да, безнең күрше апабыз утыра иде кухняда әни белән. Сөйли иде үзенең тормышын һәм үзенең шигырьләрен күрсәтә иде. Миңа бер шигырь бик катышады. Мин бу шигырьне алдым, киттем бүлмәмә, вакытта миңа әниләр сенсация белән әйткәннәр, шуңа төрткәләп көй яздым. Бер 10 минут, 15 минут дигәндә. Һәм 15 минут эчендә чыкты әлеге җыр. чыкты, әйе. Һәм мин никтер менә бу елны гына шул җырны чыгарып карарга уйладым. Инде эстрадага. Бу Халык ничек кабул итәр инде белмим, ансы. Анысы Алла күз халык күрер. тантыра. Ансы күз күрер. Бүгенге көндә синең иҗатың нинди төр халыкка юнәлгән? Яшьләргәме, олыларгамы, урта яшьтәге халыккамы? Менә үзең ничек уйлыйсың син? Һәм кемнәр өчен иҗат итәргә тырышасың? Дөресен әйткәндә, мин җырлар идем бөтен халыкка. Шул ук әбиләргә, бабайларга, апаларга, кызларга. Никтер әлеге вакытта яшь кызлар гына мин шулай дип уйлыйм. Яшь кызлар? Аудитория Яшь кызлар гына, әйе. Яшь Чөнки кызлар. минем җырларым шундый менә типтарак, мин бүген сине яратам, иртәгесен әйтә алмыйм, мәсәлән, без әлегә дә яратабыз, ләкин син мине түгел. Мин сине түгел. Монда менә шундый уен шикелле не бара. Ә син үзең беләсеңме, бер кичкенә генә теге хулиган егет итеп хис итәсеңме? Чөнки менә шул ук бүген мин сине яратам, иртәгә яратмаска мөмкин дип җырлыйсың син ниме? Нидер бер хулиган образы күрмисеңме син үзеңдә? Юк, хулиган образы күрмәйбез. Дөресен әйткәндә. Юк, син үзең романтик образда күрәсең дә, кызларны яратып, кызлар мине яратып, хулиганлык түгел, әйтик. Дөресен әйткәндә, үземне романтик образда бер 2 ел элек күрә идем. Менә бер тормышта шундый хәл булып алды, ул мәхәббәткә кагыла инде. Шуннан соң мин мәхәббәткә ничектер менә ярагайдым. Юк, шул ук вакытта синең хулиганлыгыңа бераз гына карый бит инде бу. Менә әйтик, кызлар белән чын мәхәббәт белән йөрү түгел, ничектер шаяру гына. Шулаймы? Күп кенә телевизор караучыларның, гомумән сине белүчеләрнең татар эстрадасын баланы дип нидер бер аналогия үткәргәннәре бар. Үзең әйткәннәр бармы сүз турында? Әйткәннәре бар. Менә мин контакт битләрендә көн саен укыйм, миңа кемнәр генә язмый, инде шәһәрләрдән дә язалар. Менә син бит шуның мин аңламыйм, ни өчен шулай дип язалар. Мин алып та караган бар, ошамаган бит инде. Ну, әгәр дә халык шулай тели икән, шулай. Ярый. Бара син бик тиз ризалашасың икән әле, Ранил, беләсеңме? Синең белән сөйләшкән арада бер 3 минут вакыт җитә, сине теге яки бу фикергә күндерергә. Һәм син бик тиз ризалашасың. Шулай икән, ярый дидең син ниме? Әгәр дә кеше минем күңелгә ятышлы икән, әлбәттә күндерә. Димәк, мин синең күңелгә ятышлы. Алайса мин беләм синең гаражында әле көндә кулланусыз бер автомобиль ята, име? Миңа бир әле шуны бүләк итеп. Юк инде бирәм, сатырга кирәк. Монысын Чөнки бөтен машинаны түләр бетерә кирәк, шуңа күрә бирә алмыйм. Монысын күндерә алмадым инде алайса. Аңлашылды. Юк, менә бу аналогиyaдан миңа да заманында син Диму Биланга ошаган дип әйтә торганнар иде ул вакытта, мин прическалар шунда ярак иде. Һәм син моңа начар карамыйсың. Юк. Чөнки минем фикеремчә мин ул вакытта әйтә торганым. Кеше индивидуаль булырга тиеш. Ничек инде мин аңа ошаган булыйм дип әйтә торганым. Ә син нормаль карыйсың алайса. Бар һәр кешенең үзенең индивидуаль ниләре бар, яклары. Мин бар шаум да минем шул баланга кыяфәт белән генә никтер ошаган дип әйтәләр. Синең колакларың бераз зуррак баланыкына караганда. Шулайдыр, наверное. Миңа ушастик дип йөртәләр кичкенә вакытта. Шуннан калган инде. Һәм әкрен генә килеп җиттек без синең клип дигән беренче иҗат җимешеңә. Әлеге клип бүгенге көндә берәүгә дә сер түгел, җырчы үзен танытасы килсә, үзенең йөзен ясыйсы килсә, эстрадада аның булырга тиеш әлбәттә инде Арсеналда бер хиты. Менә ул хитне нәрсә саныйсың син? Шул Син минем янымда дип уйлыйм. Һәм шул хитка төшерелгән клип булырга тиеш. Ул клипта синең бар. Аллаһка шөкер. Әлеге клипны ничек үзең бәялисең? Бүгенге төшерелгән татар эстрадасына төшерелгән клиплар арасында диджей Радик булды миндә кунакта. Ул Айрат Сафинга төшергән иде Яшә җирдә эс калдырып дигән клипны продюсер буларак. Һәм ул аны менә шулай күкрәк киереп, без татар эстрадасындагы иң кыйммәтле клип төшердек диде. Без вертолетлар кулландык диде. Менә син үзеңнең менә шушы гомумән татар клиплар арасында нинди бәя бирер идең клибыңа? Минем үземнең шәхси бәям нормаль дип әйтәм. Теге искитеп үле бетерлек клип дип әйтә алмыйм. Чөнки беренче тапкыр мин клипны караганда ярый шәп чыккан, менә шулай гына. Теге үле бетеп, ой, бик шәп булган дип мин утырмадым. Ни өчендер? Шын объектив бәяне мин уйлыйм халык бирер дип. Минем бәям менә шундый нормальный, әйбәт уровеньда клип. Чөнки менә режиссер малайлар бик молодцы булыштылар. Клип төшергән вакытта идея туатырды. Син дә үзеңдә шушы идеяга фикерләреңне керттеңме? Әйе. Яисә тулысынча? Иң беренче менә
режиссер малай Роман белән очрашканда, клипның сценарийсы бүтән. Төшерелгән оригиналдан бүтән, айырмайды. Бүтән. Анда без төшергә тиеш нәрсәләрен генә ачам. Аквапаркта мин менә шишегән килеш, мен әйтәм, ну Роман мен әйтәм, мин бит беренче тапкыр халыкка чыгам, мен әйтәм, бит шишенеп чалмыйм. Әле синең шишенеп төшергә исәпләрең бар алайса. Исәпләр бар, алай берсе булачак, менә бәлки бүтән клипта, но все в меру. Барысы да Башта халык мине нормаль образда күрсен, аннан соң гына инде алай гына түгел, айвас, ничә нормальный образ чишенеп чыкты, нормальный образ була. Мәсәлән, шул ук пляжда төшеп шортлар. Юк, ләкин син бит беренче итеп бу идеядан каршы. Иң беренче чиратта ни өчен менә мин чөнки җырда менә җырның эчтәлеге буенча мин җырда нәрсә көттем, ул клипның беренче сценарийсында юк иде. Һәм без Роман белән утырып менә бергәләп ничек килеп чыккан мин үзем дә аңламыйм. Менә шундый стильдә килеп чыкты. Бу бер транс астында язылган яңа сюжет булды инде балайса. Бәлки транста булмадык бугансы. Ошап утырайык. Ни хәтерләмим дисең бит. Ярый, клип турында артык сөйләшәсе килми. Хәзер инде без кабатланырбыз, чөнки күп кунакларда мин клип турында вакышлап сорый торган бар. Хәзер мин икенче бер сөйләсе килә. Синең бүгенге көндә Татар эстрадасының иң чибәр егете, красавчик итеп кызлар позицияли Син әйтмисеңме соң? Юк, продюсерлар да шуңа басым ясый синең стилеңа, образыңа. Синең үзеңнең кызларга карата нинди бүгенге көндә карашың? Кызларга карата һәм ниндирәк кызларда нинди якларны үз итәсең, хөрмәт итәсең һәм ниндиләрен күрә алмыйсың? Ой, дөресен әйткәндә кызлар белән бик күп кызлар белән очрашып йөргән бар. Менә күрдегезме? Үзе дә ризалашты. Юк, мин бары минем төрле конституциялы кызлар. Бары тәбәнәк, бераз полныйрак инде. Бары бик шибәр кызлар да. Хәзер менә мин аңладым инде, минем өчен минем күңелгә ятышлы кыз кирәк. Нинди соң синең күңелгә ятышлы кыз? Чөнки хәзер борчылалар бөтен кызлар. Әйтмим. Юк, ярый, алайса әйтәләр. Кызлар белән тет-а-тет сөйләшкәндә мин сизәшәкмен, ягъни кыз да аны бик шәп аңлаячак. Юк, шулай да кешенең характерынан, кешенең менә кызларда була торган сыйфатларыннан чыгып, нинди сыйфатларны үз итәсең? Әйтик, менә миңа ошый кызларда тыйнаклык, кызларда ошый миңа ниндидер бер сер булу. Сиңа нәрсә кызларда ошый? Айваз дөресен әйткәндә, менә миңа теге бик каты тыйнак кызлар шам. Сиңа бераз активрак кыз була. Ләкин синнән активрак иш түгелдер бит ул. Аба, ул да миннән дә актив булса, нәрсә булып бетәр икән? Без икебез дә монда. Баранды парлар. Бардыр, белмим. Һәм егетләргә кайберсенә шулай уңайлырак, үзеннән үзе ниндидер бер теге тыйнак егет булып, аның янәшәсендә йөргән кыз ondan лидеррак булса, аңа шулай уңайлырак. Синең очракта синнән иң мөһиме узмасын, ләкин шул вакытта актив та булсын, улаймы? Әгәр дә күңелгә ятышлы кыз булса, узса да яр. Күңелгә ятышлылыгы менә нәкъ шул характерда чагылмыймы? Син бит аның тышкы кыяфәтенә генә карап. Кызның күңелгә ятышлымы юкмы икәнне менә аралашканда барысы да аңлашыла. Димәк, син кызларга нидер шанс бирдең инде алса. Кызларга әйтә алмыйм бит, менә миңа бу кызы шибысы, менә шибәрлек кирәк миңа, тыйнаклык, там эшчәнлек, татарча белсен, чәче күтеннән булса, андый мин әйтә алмыйм. Ул бит булырга мөмкин. Бик тәбәнәгрәк кыз булырга, но ул шундый менә клёвый булырга может. Клёвый бер сүз белән генә әйткәндә. Ярый алайса, менә хәзер кызларга син бераз шанс бирдең, чөнки кызлар уйлап куйдылар. Ярый бераз гына, күп шанс бирдең. Күп шанс бирдең. Ярый әйтә дә, кайсылары хәзер Ранил Нуриевка шансларын багламасыннар. Нинди сыйфатлар ошамы кызларда? Менә мин сиңа әйтәм. Менә мин сиңа пример өчен генә әйтәм килә. Кызлар тартканны яратмыйм, кызлар алкоголь эчемлек кулланганын яратмыйм. Син көнчелек минем өчен. Иң беренче чиратта көнчелек һәм ялкаулык. Ялкаулык? Менә иң беренче, чөнки менә бу ике як аркасында күп кенә безнең минем тормышымда вакыйгалар булып узды, аерылышырга туры килде кызлар белән. Менә шул, менә никтер менә нәкъ шушы ике як. Көнчелек, ялкаулык. Бетте. Тәмәке тартса да ярый, алкоголь кулланса да ярый. Ансы әйтәмеш, тет-а-тет булганда. Ансын сөйләшербез дигән договорда барысында кулланырбыз. Юк, договор кирәкми. Ранил, син үзең юмор хисле кешеме? Берәр соңгы свежий анекдот сөйләй аласыңмы безнең? Хәзер сөйләм. Яла. Уялырлык анекдотмы ни? Ранилгә язырсыз контактта, уяла торган анекдотны үзе сезгә язып җибәрер. Контактта еш утырасың. Хәзерге вакытта да.
Хәзерге вакытта да Әйе. онлайн. Онлайнда, әйе. Менә бүген беләсеңме, кызык хәл булды. Мине төндә минем страничканы аккаунт ватканнар, парольне үзгәрткәннәр, туган көнне үзгәрткәннәр. Туган көнне бүгенгә куйганнар. Бүген иртә белән карасам, миңа телефонга 15 сообщение килгән. Айвас туган көнең белән дип. Һәр хәлдә мин бик еш утырам контактта. Парольләрне еш алыштырам. Ләкин мине менә беренче тапкыр гомеремдә беренче тапкыр ваттылар, взломали. Син контактта шулай еш утырам дидең. Контакт синең өчен нәрсә ул? Кызлар белән танышу чарасымы, үзеңнең иҗатыңны, клипларыңны аралашу беренче чиратта. Әйе, беренче чиратта аралашу. Менә кайбер кешеләр өчен контакт яңа төшерелгән фотографиялар куярга, яңа яздырган җырларны, яңа клипларын күрсәтү чарасы бер төсле, беләсеңме, такта. Минем өчен менә ничек аралашу булган, хәзерге вакытта шулай. Әлбәттә инде хәзер теге мин эстрадага чыга башлагач, куям шулай клипларны фотосессиясына куйгалыйм. Бар өчен минем хәятта дуслар күбәя, көннән көн күбәя, күрсеннәр, кемгә ошый лайкают, кемгә ошамый, не лайкают. Әйе. Һәм синең өчен күбрәк аралашу чарасы булса. Менә аралашканда да халык күп яза дисең, халык күп хәзер дусларга керә дисең. Ниндидер шикләр куясыңмы? Кемнәр беләндер аралашам, кемнәр беләндер юк дип. Юк. Хәзерге менә бер көнне иптәш Майя белән утырдык сөйләшеп, мин теге тиз генә җавап язып куям, ник язасың дип, мен әйтәм, кем соң, мен әйтәм, белмим кем, бер кыз яза инде, теге җырны мактый, шунда клипны караган. Ник язасың дип. Син бит аны белмисең, мен әйтәм, ничек инде. Ярамый, менә мин Аллаһы бөтен кешегә язып барам. Була дөресен әйткәндә араларында шундый теге миңа ошамый торган сораулар, туйдыра торган сораулар, аларга әлбәттә мин җавап бирмим. Җавап бирәсең әле игнор бирәсең. Күрәсеңме, язмыйсың. Син бит язаласың аларга, гафу итегез, мин бу сорауга җавап бирәсе килми дип язаласың. Ләкин син игнор ясыйсың. Беренче тапкырнан түгел. Беренче тапкыр мин әлбәттә җавап бирәм. Әгәр дә тагын да нәнәк шундый ук сорау булса, миңа хәтта бер кыз яза, миңа телефоныңны бир әле, шалтыратып, миңа телефонга җырла әле ди. Мен әйтәм, ник мин җырлап утыра ди. Әйдә без бу услуганы ТМА программасына кертик әле. Беләсеңме, хәтта бер 500 сум дип кенә карасак та, бер шуңа мин сиңа 100 бирәм аны. Әйе. Үзем алып калам. Синең телефон номерын бирә торган булам мин кызларга, кызлар сиңа шалтыраталар, син җырлыйсың, һәм акчаны бүләбез. Сиңа 100, миңа 400. Тип-тигез итеп бүләбез. Булсын. Сөйләштек. Ай, син пиар ягыннан бик мощный барасың, дөресен әйткәндә, минем фикеремме? Шуңа күрә мин сиңа доверюсь, давай. Ярый. Рәхмәт. Ранил, буш вакытыңны ничек уздырасың? Буш вакыт дип дуслар белән. Әлбәттә дуслар белән, туганнарым белән, минем бер туган сеңлем бар, бер туган апам бар, апамның инде үз гаиләсе. Менә без бергә. Менә монда миңа кызык була башлады әле. Бер туган сеңлегә ничә яшь? 20 яшь тулды. Кеүдәме? Юк. Егете бармы? Бар. Куркыныч түгел бит ул. Дәвам итәбез. Юк, мин андыйларга кагылмыйм. Буш вакытта күбрәк, менә дуслар белән дидең. Син нишлисең алар белән? Кинога барасыңмы? Казанмы булыр? Төрлечә була инде. Кинога да барабыз, мен машинаны калдырабыз да җыю китәбез. Беринде маршрут таксисы китәбез җыю, мәсәлән, Корсанга хәтле. Шунда кино карап, аннан соң дусларга, тагын бер дусларга кереп, менә шулай йөрибез инде. Синең менә бу тормышта, шуннан да дуслар дип яшәсең бит инде. Таянырдай дусларың, нәкъ иптәшләр дә түгел, дусларың бар аласы. Менә кайсыгына нинди генә формада, нинди генә теләк белән, нинди генә мөрәҗәгать белән килсәң дә ярдәм итәрдәй дусларың бар. Айвас, дус дип тә әйтеп була, менә минем өчен бик якын кешеләр дә бар минем өчен бу тормышта. Минем өчен бик күп эшләгән, мине бик якын күргән, мине яраткан. Ул әйтмим теге әтияне дип кенә әйме, алар инде иң беренче чиратта минем өчен, минем туганнарым. Бар дуслар да бар, дустан да катырак якын кешеләр бар. Булар хәзер менә шуны гына беләсе килә. Бу кыз кешеләрме, малай кешеләрме, егет кешеләрме? Икесе дә. Димәк, кызлар арасында да сиңа дус кеше бар. Бернинди хисләр булмаган, бернинди мөнәсәбәт булмаган кыз кеше дус бар. Чөнки ул кияүдә, без аның ире белән дә дус, шулай ук хатын белән дә дус. Менә. Мин моңа кадәр ышанмый идем. Менә кызлар арасында, егет белән кыз арасында дуслар бу. Дөресен әйткәндә, мин дә ышанмыйм. Димәк, миңа әле андый кеше очраган юк. Шулай була инде. Пиар дидең бит Ранилеме? Менә син дөрес әйткәнсеңдер, чөнки мин синең Барселонага барып кайтуыңны, Испания, Франциягә барып кайтуыңны бер 3 тапкыр минимум әйткәнмендер үземнең тема программасында. Фотографияларын күрсәттем. Синең язган хәбәрләреңне күрсәттем, статусларыңны күрсәттем. Шуның өчен менә шуның өчен син монда булганда куянны колагыннан тотып, Барселона турында да сорыйм әле синнән. Беренчедән нәрсә өчен бардың син анда? Нинди визит белән? Һәм әлбәттә инде тәэсирләр
Тәсирләр бар тик уңайлы. Бик яхшы тәсирләр калды. Барселонаға киттем. Менә просто ял итәргә. Демәк, бер көнне син йокыдан уяндың да, кара әле. Глобус алдың да. Барселона, киттем Барселонага. Әлбәттә, шулай иптәшләр белән. Юк. Юк, айвас, ни глобус алып түгел инде. Менә иптәшләр әйттеләр, шул вакытта менә бар путевка барасың безем белән. Әлбәттә, мин киттем. Һәм рәхәтләнеп ял итеп, гомумән ял өчен генә бардым. Эшлекле визитта түгел. Ял итеп бардым. Ял булды теге дискотекаларда күбрәк түгел, күбрәк экскурсияларда узды вакыт. Ни өчендер мен шундый тыныч кына Музейлар карап, бик иштәлекле ял булды. шундый һәйкәлләр карап, димә төрле фонтаннар, поющий фонтаннар карап. Җырлый торган. Анда Ранил Нуриев тавышы белән җырлаган фонтанның димендә. Юк, Һәм шушы сәяхәттән чыгып нәрсә әйтә алам? Син әле аңарчы Германияга да барып кайткан идең. Әйем. Сәяхәт итәргә яратасыңмы син? Элек йөрмидем, теге уйда да юк. Никтер менә кинәт кенә килеп чыкты. Или я теге предложение. Я тәкъдим булганга микән белмим, дуслар гел тәкъдим итә башладылар. Мин дә алар белән бергә киттем. Менә Алла бирсә, яңа елны чит илдә дуслар белән 20 кеше каршыларбыз дип яптырам. 20 түгел, әгәр син каршы булмасаң 21 булыр ул. Ни өчен? Син дә барасың менә. Алабыз. Кая барабыз? Белмим әле хәзер менә иптәш кыз эзли. Кая барасын? Так, әгәр дә билгеле булу белән, кайда яңа елны каршылау? Әлбәттә. Мине Барам дисәң алабыз. Беләсеңме, әле ансыңна түгел, барам дип кемдә бара әле? Менә миңа путевкасын алып бирсәләр. Мин точно барам. Шулай ук ни. Ну, сөйләшербез. Син хәзер әйт. Телекраннар каршында. Договоримся. Ярый, Ранил, без әкренә үзебезнең дискуссияны, үзебезнең беседаны, үзебезнең диалогны ахырына якын әйтик әле. Гадәттә минем традицион сораулар бирәм инде ахырда. Беренчедән, синең 5 еллыкка планың? Әйдә, җавап бир. 5 еллыкка план шул эшемне дәвам итәргә. Ички эшләр министрлыгында. Татар эстрадасында шулай ук эшемне дәвам итәргә. Яңадан яңа җырлар, клиплар. Иң хәзерге вакытта минем иң зур хыялларым берседер инде ул. Үземнең концертымны ясау. Бу сольный концерт. Сольный концерт, әлбәттә. Булар Алла бирсә дип уйлыйм. Чөнки бераз куркыта, чөнки минем уйлавымча, минем идеялар буенча концерт бик теге не булырга тиеш бит. Шоу. Әйе. Һәм әле ансыда бар, беләсеңме? Күп кенә теге җырчылар сольный концертларны гадәттә менә берничә ел эстрада кайнагачтан гына ясый башлыйлар. Теге килеп чыкты да, концерт ясала түгел. Шуның өчен шушы вакытны көтәсеңме син? Көтәчәксеңме? Яисә мөмкинчелек булу белән концертны куячаксыңмы? Мөмкинчелек булу белән куям Алла бирсә. Көтеп тормыйсың, димәк. Көтеп тормыйм. Көтеп торырга да кирәкмидер, айвас, чөнки эшләргә кирәк. Үзеңне менә күрсәтерсең, сине халык күрсен өчен, яратсын өчен эшләргә кирәк. Менә шул эш өстендә без эшләрбез. Эш өстендә эшләрбез. Шул эш өстендә эшләрбез. Һәм Алла бирсә концертны куеп, халыкны ял иттереп. Менә син әйтерсең инде, һәрбер программадан үзенә выгода эзли бу диме? Мин хәтта ул концертның алып барышысын да күрәм. Айвас ул концертта алып барышы булмаячак шул менә. Кызганычка каршы. Мин уйлаган идем инде син үзеңне әйтерсең дип. Шуңа görə булмаячак дисең менә. Юк, булмаячак. Комментатор булса да. Арттан гына әйтеп утыра торган. Юк, менә бер идея әле генә башка килде. Сине менә теге сәхнә артында кунаклар белән аралашырга син бик шәп килеп чыгар. Бик шәп килеп чыгар. Һәм тыма программасында күрсәтергә. Әлбәттә. Әйдә булатырбыз. Мин синең концертны күрсәтәм тыма программасында, син миңа яңа елга путевкалар алып бирәсең. Ой, вас. Настоящий журналист, настоящий диджей. Сөйләштек алайса. Сөйләштек, айвас, сөйләштек. Яңа елда мине югалтмагыз. Мин Италияда булачакмын. Ранил. Әле белмибез. 5 ел шундый планнар белән үрелә, син әле әйттең МВДда да эшлим дидең. Димәк әле син аерым МВДга гына калып яки эстрадада гына калып, Юк. Эшләргә исәбең юк. Юк. Ике юнәлешендә алып барабыз. Ике юнәлешне алып бирсә алып барабыз. Хәзерге вакытта минем коллегалар ягыннан поддержка бар. Теге концертлар дигәндә әлбәттә алар җибәрә, бар шашыңны яса, чөнки алар мине күрәләр кем икәнемне. Минем МВД концертларында выступать итергәннәрем, шаш ясаганнарын күрәләр. Шуңа күрә алар теге бик каршы түгел. Димәк, сиңа үзеңә дә авыр түгел ике эшне бер юлы, ике бер-берсенә капма каршы булган эшне алып барып.
күңелгә ошаганга күрә авыр түгел. Икесе дә күңелгә ошый. Икесе дә ошый. Кайсы күбрәк? Чөнки минем МВДда эшем бәйле кадрлар белән. Синең берәр звание дигән нәрсә бармы? Старший лейтенант юстиции. Тәш старший лейтенант юстиции дип эндәшербез сиңа. Юк инде, ранилсең генә. Ярый. Ну, Италиягә алып баргач, ранил дип әйтәм инде. Рәхмәт планнарың өчен һәм әлбәттә инде безнең ТМА программасын караучы яшьләргә, әлбәттә безнең күбрәк күпчелек яшь аудитория карый, аларга теләкләр һәм гомумән менә әгәр дә булса, безнең арабызда әлбәттә андыйлар бардыр, эстрадага, сәхнәгә чыгарга теләүче талантлы яшьләр, аларга нинди теләгең булыр? Иң беренче чиратта безнең бөтен тамашачыга әйтәсе килә, безнең татар эстрадасы көннән-көн яңара, яңа йолдызлар барлыкка килә, яңа идеялар, яңа юнәлешләр. Шуңа күрә бернинди каршылыклар юк. Кем инде бар икән кемдер теләге, бар икән кемдер кичкенә хыялы, әлбәттә чыксын, үзенекен эшләргә кирәк һәрвакыт. Инде безнең караучыларга бик зур сәлам. Без сезне яңадан яңа җырлар белән шатландырып торачакбыз. Айваз сезгә ул җырларны җиткезер. Һәм да бергә булыйк. Ранилнең телефонына шалтыратып, Ранилнең җырын тыңлыйсыгыз килсә, минем счетка 500 сум акча күчерегез. Күбрәк булса да ярый. Рәхмәт, Ранил, чыннан да үзеңне юмор хислеге икәнлеген син тагы бер катта исбатладың. Миңа бик рәхәт булды син белән аралашырга. Алла буйрса, әле тагын яңа иҗат уңышлары белән, яңа үрләр белән шушы экраннарда күренергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт Айваз. Пока. Пока. Ранил, нәрсә булды синең? Миңа нәрсә булгандыр, шаярмый көлми идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Берни дә кызык түгел, юктан да төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Синне яратуымны үзем дә белмәгәнмен, күкләрдән йолдыз эзләп йөргәнмен. Кадерне белмибез шул, югатып карамыйча, кояшсыз кала яздым мин аңламыйча. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Никадәр матур кызлар яулый алмый йөрәкне, синнән башка беркем дә кирәкми. Күкләргә менеп була, син булсаң яннарымда, дөнья матур без икәү бергә чагында. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Син минем янымда, Мин синең яныңда, син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә
Качарга әзер Тыма программасы шулай итеп ахырына якынлашты. Сабулашыр алдыннан кичкенә генә бонус турында әйтеп узасым килә. Узган эпизодта игътибар иткән булсагыз, тапшыру ахырында No Comments дигән рубрика барлыкка килде. Моннан ары һәрбер программа ахырында бернинди комментарийсыз җырчыларның сәхнә арты, җыр язу процесслары, гастроль сәяхәтләре, радио тормышы һәм башка кызык моментлар күрсәтеләчәк. Сезгә ошар дип ышанып калам. Сезнең белән булды DJ Айваз. Киләсе атнага кадәр сау булыгыз. Пока. Sizning alda Ezdirib Şarlıyım әлі Қоллар шабып Şarlıyım әлі Артынып Тұрмıyım әлі Алина Баширова, достар! Мархабаттан Алина Баширова. Ülkelerin ülkeler Deşmişe de yürüyenler Sandırıp yandırıp Üzegimli özgeler Üzegimli özgeler Ülkelerin ülkeler Deşmişe de yürüyenler Biraz kızık хәлне искә төшерәсең менә хәзер генә. Алар бик күп булды. Мәсәлән, берсендә икенче утырам. Безгә бер шалтыратучылар күп. Шалтыратучылар әйтәм, исәбезсез алырсыз. Исәбезсез әйтәм, кем белән аралашам? Әйтәм, кем белән аралашып бәхетле эштем. Исәбезсез мин бер хәбәр булам ди. Күздәр минем былай да кәкрәп икән. Тагы да кәкрәп икән. Әбри Хәбиев шалтыратты. Шайтып мин үземдә толи двойнигым белән, толи клон белән, толи башка прототип белән шайтып үзем белән үзем аралашып тик утырдым. Беләсең, Әбри, шулай дигәчтем. Мин әле тулы 1 ел гына эшлим радиода, ләкин мине дә нәкъ синекенә ошаган хәл булды бит. Беркемдә генә. Диджей вас шалтыратты. Юк, Әбри Хәбиев шалтыратты. Беләсең, рекордга булдым мин. Син уялганчы безнең теге яшь җырчы бар бит. Хит стилендә җырлый торган. Индива. Менә шул Һиндстанга барып кайтыр син уялганчы. Барып кайтса? Индива дигәннән үзендә күрәм әле. Индива түгелме? Шықсын да жырласын айса. Индива! Сәхнәбіз түрінде! Сезнең көчле алкышлар! Ол шыққанша біз тұрамыз әлі. теге тагы да катырак сиркенәчәкләр әйе. Конкуренция зур, һәркемнең популяр буласы килә. Әйе, популяр турында сөйләшергә. Популярлык күрсәткече нәрсә ул син иштә менә? Популярлык күрсәткече әгәрдә менә радионы кабызасың 105 FM ишелгән, име? Аннан бер яңгырый яраткан җырларда да нусып.
Buldurdu demek. Haşlandı. Знаешь, как сигарет там курят, да все курят, все курят. Битин киши демек тортайме. Вот мин тортмим демек, мин вообще не такой. Вот все не такие, вот все курят. Вот, я не знаю, книжки читаешь, что нормально. Все тратят за свои же деньги. Даже оператор тот, который меня снимает, тоже сигареты курит. Он да демек торта, ятсыз. Вот. Can I take a little interview? Of what? Nindi Surau. Nindi türde? Nindi Surau bula. Okey. Tatarca söyleyeceğiz ama Do sayma. English mı? Ne çeksin? Aynen Tatarca söyleyeceğiz Tatar aynen. kanalına. Yari? Siz bugünkü günde yaşıyorsunuz Amerika'da, değil mi? Evet, Amerika'da. aynen. Hem Amerika'da durup siz Tatar istranası bilen Tatar kulturası, medeniyeti bilen kızıksınasınız mı onda? Anda, ya, ayı. Biz bir San Francisco şehirde yaşayayım. Bizde bir 200 Tatarlar var. Anda biz her yıl ciyolabız. Anda her ay nidir biznin evimizde nidir yurtlarımızda nidir ciyolup Tatarcılar tanıyız, Tatar aşılar aşıyız, bayramlar uzdurabız, Sabanto'yu uzdurabız. Sabato Amerika'da buldu. Şu biz de San Francisco'da bu yıl uzdurduk, 130 kişi geldi. Hem de Tatar jırların tınlıydı biz değilsiniz değil mi? Gadette koydan tınlısınız, internetten alıp tınlısınız mı? Nedir internetten, radyo tınlısınız mı? Ne diyerek? Min alıp kaytam. Min kazanga gidem, min bütün CD'lerini, yana DVD'lerini ciyam. Hem alıp kaytam, bütün yaşlarını eğime çakıram. Biz oturup eç pıçmaklar aşap, piminler aşap, Tatar radyosunu tanıyız, Tatar disklerini karıyız. Şu? Emine yamağına açıldı bizim TMTV diyor da Tatar kanalı. Siz işte bilirsiniz bu kanal turunda. Bilem, kürdüm indi, mina link niye verdiler, min indi karadım. Amerika'dan karaptıram. İnternetten karıyorsunuz. İnternetten Neyse karayım. iddialasız şu kanal turunda. Emine eli bugünkü günde bu Tatar telekanalı internette bulup Amerika'da yaşayan Tatarlarga nedir Tatar ruhu, Tatar milli şırların takdim ete alamı bugünkü günde. Bu bir kaybet haber. Hazır biz Tilagan vakitte internet açıp Tatarcılar tanıyalabız, videolar, klipler kıralabız. So bir kaybet haber. Bir kere attım. Evet. Bütün Tatar dostlarıma ettim Amerika'da. Amerika'da TMTV kanalını karıyorlar alaysa. Karibız, ya. Aydalasın mı hazır bir iş tüzgüne TMTV kanalı, можно на английском, İngiliz dilinde mümkün. TMTV kanalı super good. TMTV channel is great. Okay, thank you very much. Ya, yani. Big zor rahmet Sinkim. sizge. Ты тоже в колодец прыгнешь, да? Я şöyle bir derim ettiğim. Onlar bitmesi kitler de mindeşine gittim deyip. Yener Seyfiyev Türkiye popülerrap senin obisinin Türkiye'ye kalıp Yener Seyfiyev. Birgene, sizin için. Aytayız, birgene dostlar. Kullar. Birgene dostlar, молодцы. Gittik. Мен ниһаят білдім Илназның нинди икәнлеген. Мен гомер бойы аны уйлаганым сол бик грубый, бер кашанда елмаймый, сөйләшмим, кадәр миңа шалтыратырга да. Ул оказывается безнең бик грубый, бик елмаймый. актив егет. Гөл күлә авызында ябалмый, сөйли башласа. Бик баналь сүзләр әйтәбез хәзер, бик баналь. Татар радио Әйбәт. сине 11 еллыгың белән, TMTV каналы сине 1 еллыгың белән. Бик матур яхшы дата. 0200. Кәеф ничек сезнең белән? Alina Safiullina konuşalım kızlar.
beylemler bilen tutuklar ve hatta bir gelekeklerle şu günlerde cılıklı. Теперь партнеры. Şundan, olanda uyutma.